Барыгыз да әлеге фотографияны күргәнсездер. Бу 11 февральдә Мытищи шәһәрендә булган Авангард белән Акбарс арасындагы матч. Әлеге кагаз күңелебезгә шул кадәр тәэсир итте ки, шуңа күрә абзый. Сез Татарстанның төп җиде яңалыгын карыйсыз. Башлыйк. Бәхетле үз мәшгульләр өчен коворкинг булдырды. Хәзер моның ни икәнен аңлатырбыз. Бәхетле Казанның Совет мәйданында үз мәшгульләр өчен 60 эш урыны булган җитештерү цехы ача. Шул рәвешле өйдә генә пешерүче кулинарларга бизнесны үстерү өчен мөмкинлекләр бирмәкчеләр. Моннан кала Шилтәр әле үз мәшгульләрнең товарларын да сатырга ярдәм итәчәк. Сез хәтерлисезме, Мөслимә Латипова, бәхетле хуҗасы, берничә ел элек кенә өйдә эшләүче кулинарларның юлын ябуны таләп иткән иде. Хәзер мәгез эшләгез ди. Республика җитәкчелеге фикере белән санашырга кирәк булганда шулай була ул. Коронавирус хәтта сәламәт кешеләрнең дә планнарын җимерә. Казанга Кытай спортчыларын кертмиләр. Дөресрәге киреп була, әмма 2 атна дәвамында консервациядә булырга кирәк булачак. Әлеге карардан бигрәк тә Кытайның фехтованиече кызлары зыян күрде. Киләсе атнада Дөнья кубогы этабы старт ала. Анда медальләрдән кала җәйге олимпиадада катнашуга лицензияләр дә уйнатылачак. Инде хәзер халыкара скандал күтәрелде. Халыкара федерация һәм Кытайлар ярышларда катнашу өчен проблемадан чыгу юлын эзли. Әмма безнең түрәләр баш ияргә җыенмый. Яшь, талантлы спортчы кызлар кышкы Казанны күрми калыр мөгаен. Сишәмбе көнне Робертны телефонының туктаусыз шалтыратуы йокысыннан уятты. Берәүләр куркулы тавыш белән эндәште, икенчеләре шатланып хәл-әхвалын сорашты. Ә сәбәбе дүшәмбе көнне Казан аэропортында илдән 3000 медицина битлеген чыгарырга теләүче бер ир-атны тоткарлаганнар. Моның кадәр битлекне декларацияләргә кирәк иде, әмма ир кеше билгеле моны эшләмәгән. Нәтиҗәдә ир кешене контрабандада гаепләп, аны штрафка тартканнар. Роберт белән бу ничек бәйле икән дисезме? Шилтәрдә бу яңалык безнең моңа кадәрге чыгарылыштагы бер видео белән бергә таралган. Шуңа да кайберәүләр медицина битлекләрен дә нәкъ менә Роберт чәлдермәкче булган дип уйлаган. Ә кайберәүләр Робертны ниһаять халык арасында танылу алуы белән кутламакчы булган. Рөстәм Миңнеханов атна уртасында сугыш ветераннары белән очрашты. Хатирәләр, җылы сүзләр, матур мөрәҗәгатьләр, коточкыч сугышны кичергән кешеләр белән очрашу иде бу. Президент буш кул белән дә килмәгән. 75 мең сумлык федераль түләүләргә республика ветераннарга тагын 25 мең сум өстәячәк. Аларны фронтовиклар, камалашта калганнар, концлагерь ачасын күргәннәр ала алачак. Тыл хезмәтчәннәре һәм сугышчыларның тул хатыннары Татарстаннан 5 мең сум алачак. Ә безгә иң мөһим әйберне истә тотырга кирәк. Без әлеге кешеләр алдында чын мәгънәсендә бурычлы һәм теләсә нинди зур күләмле акчалар да әлеге бурычны каплый алмаячак. Элвин Грей уңышы татар эстрадасына тыныч кына йокларга ирек бирми. Исегезгә төшерәбез, Радик 2018 елда Татнефть аренаны тутырып концерт үткәрде. Мондый уңышка фақат тәҗрибәле нык артистлар ирешә ала. Яшь артистларга исә аңа карап көнләшергә генә кала. Һәм Гүзәл Уразова үзенең башкортмы татармы икәнен ачыклаганнан соң Татнефть арена җыярга булды. Әмма кызганыч, Элвин Грей аншлагын кабатлый алмады ул. Әле шәршәмбе көнне дә сатылмый калган 2000 билет бар иде. Татнефть аренага концертларга 10 мең ярым кеше сыя, ә сольный концертка 8500 кеше китертә алу. Шәп бу. Гүзәл, афәрин. Әмма Элвин Грей шәбрәк. Роберт. Узган атнада республиканың ЮХИДИ җитәкчесе Ленар Габдрахманов та үз тәкъдимен җиткерде. Ленар Ринатович сүзләренә караганда, такси агрегаторларын тыярга кирәк, ә гражданнарны ташу хукукын элекеге кебек бары тик таксомотор паркларга шанып тапшырга кирәк. Әлеге тәкъдимен аңлатып та бирә ул. Таксопарклар вакытында бар машиналар да техник тикшерүләрне, ә йөртүчеләр медицина тикшерүләрен тиешенчә үз вакытында үтеп барган. Хәзер шулай эшләргә нәрсә камап шаулый. Агрегаторларның йөртүчеләр белән турыдан-туры эшләмәүләрен Габдрахманов белергә тиеш бит. Йөртүчеләр юридик яктан таксопарклар белән килешүләр төзи. Менә шуларны тикшерергә кирәк тә инде. Алар исә үз чиратында йөртүчеләрне энә күзеннән үткәрер. ЮХИДИ җитәкчесенең квалификациясын арттыру өчен IT-паркка җибәрергә кирәк ахры. КамАЗ менә мондый нәрсәне патентлаштырды. Нормаль кеше моны шәп булган, яңа заманча прицеп уйлап тапканнар дип уйлар иде. Әмма КамАЗлылар күпкә акыллырак. Пилотсыз йөрүче йөк машинасы уйлап тапканалар. КамАЗның беспилотниклары турында күп ишетергә туры килде безгә. Кайберләрен хәтта күрдек тә.
Әмма ул вакытта алары электрон эшлекле гадәти бер йөк машинасы иде. Ә хәзер моны уаздагылар күргәч ни уйлады икән? Хәзер бит буханка аларда гына түгел, башкаларда да булачак. Сүз уңайыннан Дәүләт Советы пилотсыз автомобильләр турында канунны эшләгән дә инде. Татарстанда киберпанк җиңгән. Узган чыгарылышыбызда без Татарстан 24 телеканалын алып баручысының сәйер һәм профессиональ булмаган тотышын тәнкыйтьләгән идек. Ә бу атнада республиканың телевидение киңлегендә яңа гауга. Шелтәрдә эш эзләү буенча бер сайттан ясалган скриншот пәйда булды. Әлеге игъланда ТНВ Мәскәүгә корреспондент эзли. Кешеләр исә игъландагы таләпкә игътибар иткән. Татар булырга тиеш диелгән анда. Хәзер исә вакансия үзгәртелгән һәм татар сүзе анда татар телен белүчегә үзгәртелгән. Ә бит эш бирүчеләргә, хезмәткәрләрне җинес, милләт һәм дини билгеләргә карап кына эзләүне тыя торган канун бер генә ел эшләми бит. Республиканың иң зур медиа холдингларының берсеннән саналучы ТНВга мондый игъланнар бирү хуп түгел әлбәттә. Уят. Бүген без узган атнаны тасвирлаучы хәтта 2 видеоны күрсәтербез. Берсе миннән. Берсе миннән. Минем видео интернетта каршылыклы комментарийлар китереп чыгарды. Түбән Камада гаиның хукук бузучы артыннан куу төшерелгән гадәти видео бу. Хукук бузучы юлларда гына качып котылып булмавын аңлагач, йортлар арасына кирип ишек алларыннан элдерә. 6 минут дәвам иткән качышлы уенында куучылар да, качучы да берәүгә дә бернигә дә зыян китермәгән. Тик иң кызыгы видеоның ахырында. Хукук бузучы әлеге чабыштан арыптыр инде, туктап машинасын парковкага куя. Аннан салоннан йөртүче һәм тагын 3 кеше чыга да, дүртесе дүрт якка китеп бара. ДПС хезмәткәрләре видеодан күренгәнчә шакката. Минем видеоны аңлатып тормасаң да була. 11 февральдә Акбарс кунакта Авангард белән уйнады. Матч тәнәфесләрендә ТНВ һәм Акбарсның ВКонтактедагы төркемендә Акбарс ТВ трансляциясе алып барылды. Мәхмүд Аракаев белән Зөһрә Уразбахтинага кунакка Рубинның элекеге уенчысы, ә хәзер ЦСКА ярымсакчысы Илзат Әхмәтов та килде. Бүтән мин бер сүз дә әйтмим. Ешь коня! Ешь коня! Итак, у нас в гостях игрок ЦСКА. Всем коням большой привет, и он ест конину. Ешь конину! Ешь конину давай! Священное животное для нашего клуба. Давай, ешь конину! Да простят меня болельщики ЦСКА. Да, не простят они тебе. Напомни, что это конина. Хөрмәтле дуслар, сез Татарстанның төп җиде яңалыгын карадыгыз. Киләсе атнада тагын бер очрашырбыз.